Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Чоғыда коронавирус белән авыручылар саны 100-дән артты. Бер тәүлек эчендә вирус тагын 11 кешедә ачыкланды. 4 майдан жылыту сезоны тәмамлана. Трубаларны сынау вакытында Чаллыда кайнар суны өзәрләрме? Изге айда изге эшләре. Чаллыда ифтар өчен азык-төлек өләшәләр. Чаллыда коронавирус белән авыручылар саны 100-дән артып китте. Бүгенге көндә зарланган кешеләрнең гомуми саны 107. Соңгы тәүлектә тагын 11 очрак ачыкланды. Татарстанда зарарлану очракларының гомуми саны 823-кә җиткән, шуларның 71-е соңгы тәүлек эчендә. 4 майдан башлап Чаллыда торак йортларда һәм социаль өлкә объектларында җылылык булмаячак. Узган ел белән чагыштырганда бу 3 көнгә иртәрәк. Татэнергоның Чаллы филиалында тамамлана торган җылыту сезонын уңышлы дип бәялиләр. Озак вакытлар кайнар суны сөндерүгә китергән җитди авариялар булмаган. Энергетиклар 2020-2021 еллардагы җылыту сезонына әзерләнде. Айрат Зайнуллина раслаганча, бу эш февраль аенда ук башланган. Традиция буенча biz үткәрәбез опрессовка дип әйтәбез инде без теплотрассаларны. Монда көчле давление белән без үзебезнең трубаларны тикшерәбез. Бу регламент эшләре дә инде. Һәм эффектив яктан иң уңайлы метод бу. Алдагы чыгарылышларның берсендә без Татарстанның төзелеш, архитектура һәм торак коммуналь хуҗалык министры Фәрит Ханифов быел җылылык шелтәрләренә опрессовканы кайнар суны сөндермичә башкарырга дигән карар кабул иткәне турында хәбәр иткән идек. Тик Чаллыда сынау эшләрен сыйфатлы итеп үткәрү өчен кайнар суны берничә көнгә сүндереп торырга кирәк. Гидравлик сынаулар 12 майга билгеләнгән, опрессовка эшләре башлану датасы күчерелергә мөмкин. Бакча сезоны башлана. 1 майдан шәһәрдәшләр 91 бакчачылык ширкәтләренә барып җитә алачак. Бакчачылар өчен 38 маршрут оештырылачак. Озату 51 комплекс, Мегастрой гипермаркеты, автостанция, студенческая һәм дом обуви тукталышларында узачак. Шәһәр хакимияте сайтында хәбәр ителгәнчә, тимерче заводыннан җибәрү пункты 51 комплекска күчерелгән. Бакчачылык ширкәтләренә бару өчен электрон юл йөрү билетларыннан һәм ташламалы транспорты карталарыннан файдаланырга мөмкин була. Шулай ук бакчачылык ширкәтләренә бару өчен махсус сервиста теркәлеп, 2590 номерына бушлай СМС хәбәр җибәреп, хәрәкәт итәргә рөхсәт алырга кирәк. Исегезгә төшерәбез, җәмәгать транспортында битлекләрсез керү тыела. Тагын бер яңалык, Рөстәм Миңнеханов 65 яшьтән өлкәнрәкләргә дә бакчага СМС рөхсәт алырга мөмкинлек бирде. Мондый СМС хәзер атнасына 4 тапкыр бирелә. Су буенча сәяхәт 1 майдан елга трамвайы йөри башлый, теплоход планлы техника ремонт үтте. Бәяләр үзгәрешсез узган елгы кебек кала. Елга трамвайы 106 пассажирга исәпләнгән, пенсионерлар, хезмәт ветераннары һәм 12 яшькә кадәрге балалар өчен 50% ташламалар каралган. Шулай ук эпидситуациягә каршы саклану чаралары да, кулларны эшкәртү өчен дезинфекция чаралары, санитайзерлар булачак. Барлык пассажирларның температурасын контактсыз градусниклар белән үлчәячәк. Теплоходның үзендә кешеләрне бер-берсеннән 1-1,5 метр ара белән тотачаклар. Шулай ук һәр пассажирда битлекләр һәм перчаткалар булырга тиеш. 65 яшьтән өлкәнрәкләрне теплоходка кертмәячәкләр. Пенсия түләү график үзгәрешәк, бу май аенда булачак ял һәм бәйрәм көннәре белән бәйле. Үзгәрешләр бер генә көнгә 9 майга кагыла. Башка көннәрдә түләү билгеләнгән график нигезендә башкарылачак. 9 май көне өйдә пенсия алучыларга ул 8 китереләчәк. Кредит учреждениеләре аша пенсия алучылар өчен барысы да шулай ук график буенча кала. Пенсияны өйдә дә алыр өчен пенсия фондының рәсми сайтында гариза калдырырга кирәк. Гаризада илтеп җиткерүче оешманы һәм пенсияны китерү ысулын, шулай ук счет реквизитларын күрсәтергә. Акчаны счетка пенсия фонды күчергән көнне килә. Сораулар туган очракта 800-100-0000 телефоны буенча Россия почтасының кайнар элемтәсенә мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Агачны ник кистеләре безнең кайнар элемтәгә 32-01 йортында яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Шәһәрдәшләр подъездларның берсе янында утыртылган кечкенә тал агачы кемгә камаучаулаганын аңламый. Үсентене берничә ел элек утырттык һәм үзебез карадык диялар.
32-01 йортының бірінші қатында ешеуші ғайле инде бірнеше ел үз подъездлары янында ағачлар утырта. Йорт янында милешлер, слива, сиреннәр үсе. Барлық ағачларны ешеушілер үзләре қарай су себе бәйле һәм ботакларын кисе. Талны алар 10 ел элек утырткан. Мы живем на первом этаже, вот наши окна. Вот здесь. Вот эти все деревья посадили мы. Сажаем обычно, значит, берем веточки, наверное, корешки дают, мы их высаживаем. И вот они выросли. Ну, выросли, значит, была веточка, сантиметров 10, это уже дерево. Сегодня взяли, спилили. Тал ботаклары җәяүлеләр юлы өстенә сыгылган, шуңа күрә агачның бер өлешен кисү турында карар кабул ителде ди торакчылар. Подъезд буенча җаваплы сүзләренә караганда, күршеләреннән аларга бернинди дә шикаятьләр килмәгән. Не было никаких жалоб ни от соседей, ничего не торчит тут. Все подстрижено, все никому не мешает ходить. Нормальное дерево росло. Вот это вот я подстригала. Пилой прям вышла, вот оно висело вот так, спиливало. Все, я сама ветки подстригаю. Нет, надо было прийти вот и спилить. Әмма торак эксплуатация конторасы вәкилләре безгә талның бер өлешен җирле халык үтенече буенча кистек дип аңлаттылар. Было обращение жителей, что как она склонилась сильно на пешеходке, мешает прохожим. Мы сделали санобрезку, убрали вот эту ветку, единственную ветку, которая наклонилась на пешеходку. Мы вынуждены меры принимать, когда обращаются к нам. А люди вообще просили, полностью убрали под корень. Мы этого не сделали, мы убрали просто санобрезку. Үтеп баручылар өчен куркынычлык тудырган яки торак йортка 5 метр якынрак үскән агачларны кисәргә мөмкин. Әмма торакчылар мондый карарны мөстәкыйль кабул итә алмый. Агачны тулысынча кисәр өчен торакчыларга шәһәр хакимиятеннән рөхсәт алырга һәм күпчелек җирле халыкның ризалыгы кирәк. Әмма аерым ботакларын торак эксплуатация конторасы үз карары белән кисәргә мөмкин. Эльвина Андрова, Валерий Новожилова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Изге айда изге эшләре Чаллыда ифтарга азык-төлек өләшәләре исегезгә төшерәбез. 24 апрельдән мөселманнар өчен изге Рамазан ае башланды. Ризыкларны кем һәм ничек алырга мөмкин, Лилия Гатин ачыклады. Изге Рамазан ае ислам динен тотучылар өчен мөһим. 30 көн дәвамында изге гамәлләр кылырга һәм ураза тотырга кирәк. Коронавирус пандемиясе аркасында быел дин тотучылар кирәкле дугаларны үзләре укыйлар, ә ифтар өй шартларында уза. Ифтарны алалар безнең карар астында булган гаиләләр, ул да булса тол хатыннар инде, күп балалы гаиләләр һәм ялгызы гына яшәүче әби-бабайлар, яки инде кайсыларның гаиләләрендә инвалид балалар һәм башкасы инде авыр хәлдә калучылар. Ифтар өчен боксларда кайнар аш, киселгән яшелчәләр, икенче аш ризыклары, кондитер эшләнмәләре һәм хөрмә. Изге ай башыннан Чаллы хәйрия фонды активистлары коронавирус пандемиясе вакытында барлык саклану чараларын үтәп 500дән артык ифтар ризык өләшергә өлгергән. Таратканда инде безнең волонтерлар әлбәттә ки теге саклану чараларын игътибарда тоталар. Ул да булса инде маска һәм перчатка кулларына киелгән бөтен нәрсәне дә кулланалар, әлхәмдүлилләh. Изге Рамазан ае 23 майга кадәр дәвам итәчәк. Лилия Гатина, Фәнис Иксанов, Яңалыклар. Келесі мәгълүмат ураза тотучылар игътибарына иртәгә Рамазан аеның 8 көне 1 май көнне сәхәр 12 сагаты 28 минутта тәмам булырга тиеш. Авыз ачу 19 сагаты 9 минутта башлана. Әгәр авыру кеше ураза аркасында хәле начарланыр дип курка икән, аңа уразасын калдырырга рөхсәт ителә. Рамазан аенда озын сәфәргә чыгучыга да ураза тотмаска ярый. Бу очракта юл озынлыгы уртача 100 чакрым булырга тиеш. Әмма тотылмаган көннәр өчен каза уразасын тотарга кирәк була. Тоткан уразаларыгыз кабул булсын. Бу сезгә ишрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Валиева сезнең белән сау булашам. Май бәйрәмнәре күңел үтсен. Болгарская ведунья – дипломированный специалист. Высокоэффективный старинный заговор от пагубных пристрастий по фото. Приворот – возврат любимых людей. Благодарность после результата. Запись по телефону в Челнах 21 65 06. Tatmedia.ru. Подписывайтесь онлайн на газеты и журналы легко и быстро.